Без үзебезнең көчебездән килгән кадәр эшләдек. Гаепне урыска тагып кына булмый. Урыс инде 462 ел безне инде, ул безгә ярдәм итми. Безгә беркем дә ярдәм итми, үзебез эшләмәсәк. Һаман дәүләт дибез, һаман дәүләт дибез. Дәүләт кайчан була? Кайчан без башыбыз эшли башлый? Кайчан үзебезнең бөтен системаларыбызны төзи башлыйбыз? Менә Систем, мине бит бу гына түгел, анда йөзгә якын хезмәт, система народного самоуправления, үзидарә системасы кирәк. Ике әйбер без эшләсәк, без дә ни булабыз, милләт булабыз. Система народного самоуправления, ул теге мәхәллә системасы, шуның өчен күтәрәм бит инде мин, ул әйберне күптән инде. Аны шул мәхәллә системасы, ул Милли Мәҗлес белән бетә. Һәм мәгариф системасы, ул башлана астан. Карын күкрәк тәрбиясе белән, бетә университет белән. Хәзерге вакытта татар мәктәпләре так укытучылары әзерләү буенча минем калды дүрт курс. То есть өч елдан, аннан соң инде бүтән безнең югары уку йортында тыныч әзерләнмәячәк. Тагын бар ике курс шул укыталар кичидә. Шулардан башка татарча югары белем юк. Һәм булмаячак та. Хәзерге вакытта Европада кире милли мәгарифкә борылыш бар. Шул ук Уэльста, Шотландиядә, сез беләсез, шулай бит, әме? Голландиядә. Голландиядә. Менә ни өчен? Карагыз. Чөнки Европа хәзерге вакытта инде уйларлык дәрәҗә тупланып җитте. Ә безнең халык әле юк. Әйе. Чөнки алар әле пока яшәргә кирәк, яшәргә ашарга кирәк. Ашау өчен, яшәү өчен безгә урыс теле. Хәзерге вакытта татар теле безнең халыкка яшәү өчен кирәкми. Так? Һәм шуңа күрә аны менә яшәтә ала бары тик или мәктәптә дәүләт көчле, так? Или без эшкә дураклар. Бүтән кеше юк. Әгәр дә без менә мәктәп үзе генә, милли мәктәп, халыкның яшәвен тәэмин итә алмый. Ләкин әгәр дә без мәктәпне югалтабыз икән, өч-дүрт буында без халыкны югалтачакбыз. Безнең бердәнбер нәрсә хәзерге вакытта халыкны кала. Булган әйберләрне саклап калу. Безнең хәзер югары уку йортларында бөтен предметлар диярлек укыту өчен материал бар. Безнең бар концепция ел саен. Так, менә без аларны интернетта җыеп, минемчә, калдырырга кирәк киләчәк буыннар өчен. Бәлки ул кирәк булыр. Татар университеты ул татар телендә генә укыта, татар телендә белгечләр хәзерли, хәзерли дип уйлау Ул бик үк дөрес түгел, чөнки университетлар алар халыкның мәнфәгатен кайгырталар, политиканы билгелиләр. Мәсәлән, Россиянең политикасын алып бару өчен, беләсезме, күп университет эшли һәм институт. Йөзләгән. Безнең Татарстанның татар халкының юридик ягын кайгыртучы фән дә юк. Халыкара ситуацияне кайгыртучы да юк. Безнең бит без монда утырабыз, безнең юристларыбыз юк, юридик яктан яклаучы безнең белгеч юк, кеше юк. Фәнне бер генә кеше эшли алмый. Бер кеше бар, ул яза, әлбәттә, ләкин ул өлкәдә профессиональ хезмәт итүче кешеләр булырга тиеш. Ул университет дип атала. Вот шул кешеләрне оештырган, берләшкән Ул университет дип атала. Университет шуның белән шөгыльләнә. Ә инде университетның тагын бер ягы бар. Ул мәгариф системасына керә. Безнең мәгариф системасы халыкка, илгә шулкадәр кергән, ул мәгариф системасыннан башка беркем дә яши алмый. Практика, дөнья практикасы шундый. Бар виртуаль университетлар, ләкин алар төзелгән унар университет базасында. Бер виртуаль университетны ун реаль эшләүче университет кына алып тартып ала ала. Бу әле Америкада. Бар Англиядә андый университетлар. Шулай ук 15-20 университет тарта аны. Шулкадәр ресурс кирәк һәм шулкадәр финанс кирәк аны алып бару өчен. Искитәрлек зур әйберләр турында сөйләгән, сөйләп Һавада канат кагып очканчы, башта аларның конкрет таләпләрен өйрәнергә кирәк. Минем.